Эфирда яңалыклар вакыты, студияда Лейсан Галиева. Исәнмесез? Бүгенге чыгарылышның төп темалары. Кыр эшләре. Азнакайда азык әзерләүгә керештеләр. Бүгенге көндә без 5000 тонна сенаж салдык. Көнгә 1500-2000 тонна белән барабыз. Үзебезнең таптауда 5-700 көнлек объемны ябып барабыз. Туган якны өйрәнү уены. Бөгелмә китапханәсендә яңа проект. Безнең тарих Екатерина белән дә бергә ничектер менә аралашкан. Бездә дә аның юлы бар иде. Җәйге сезон. Әдәбият җанлыларга ишекләр ачык. Алар безнең шагыйрьләр генә түгел, алар прозаиклар да, алар драматурглар да, алар балалар язучылары да, алар үзләре җырлыйлар да. Шуңа күрә безгә читтән хәтта кешеләр чакырга да кирәк булмады. Республикада традицион экологик 2 айлык тәмамланып килә. Әлмәт районында гына да бу вакытта 65 законсыз шүплек өемнәре юк ителгән. Аларның гомуми мәйданы 5000 квадрат метр чамасы. Чисталык акцияләрендә 1620 кеше катнашкан, 393 берәмлек техника җәлеп ителгән. Төрле яшелләндерү чаралары барышында 1000 ярымлап агач үсентесе утыртылган, дип хәбәр ителә Әлмәт районы рәсми порталында. Азнакайда да экологик 2 айлыгы кысаларында соллы эшләр башкарылган. Билгеләнгән дәвердә 18 эме уздырылган, аларда 5240 азнакайлы катнашып, 147 куб шүп җыелган. Шәһәр һәм район территориясендә матур табигый зоналар барлыкка килүдә экологик вазгыятьнең уңайга үзгәрү билгесе. Бу эшләрдән халык үзе канәгатьме? Бу хакта Азнакайдагы хезмәттәшебез Эльмира Шәрифуллина материалында. Соңгы вакытта җөмһүриятебездә әйләнә-тирә мөхитне саклау, төзекләндерү, чисталык мәсьәләләренә зур игътибар бирелә. Бу көн таләбе. Табигатыбыз пычранмаса, тирә-ягыбыз чиста, эчә торган суыбыз, сулый торган һавабыз саф булса, безнең яшәеш тә уңайлы булачак. Азнакайлылар федераль һәм республика программалары нигезендә төзекләндерелгән Кара елганың яр буен аеруча үз итә. Биредә мөмкинлекләр зур: велосипед юллары, тротуарлар, күперләр, җәяүлеләр юллары. Тик кайбер урыннарда төзекләндерү таләп ителә. Азнакайда яшим, менә Кара елга өчен бик кайгырам. Менә сазлык, бик матур урын. Әлмәттәге сыман үрдәкләр yüзә торган ниләр ясасалар, бик әйбәт булыр халыкка. Сазлык, камышлар үсә. Менә балаларга да һаванда буза инде. Матуррак итеп, чистартып, матурласалар әйбәт булыр. Шабылмаган җирләр тиз үсә торган шүп үләннәре өчен бик уңай җирлеккә әверелә. Шуңа күрә вакытында үлән чабу теләсә кайсы территорияны төзекләндерү буенча иң мөһим чараларның берсе. Бәлки кешеләр җитешмәүчелектәндер инде. Яшьләрнең эшлисе может килмидер, яшьләр инде андый эшкә алынмый да. Хәзерге вакытта авыр эш бит инде. Көннең буе иртәдән башлап алар кичкә хәтле урамда. Үзебезнең ишек алдын эшлиләр, карап торалар әйе. Даже чәчкәләрне утыртып, чәчкә шүпләрен җыеп, безнең двор бик матур. Детский площадкалар ясап куйдылар, яшьләргә уйнарга ниләре бар инде балаларга. Цветы сажаем. Чәчәкләр утыртабыз, клумбалар ясыйбыз, матур булсын дип эшлибез. Яңгыр күп яуганда шүп үләне дә тиз үсә. Потихоньку. Эстетик матурлыкны бозудан тыш, биек үлән йөргәндә яки газонда уйнаганда уңайсызлыклар да тудыра. Шулай ук корткычлар һәм авыру таратучылар, мәсәлән, талпаннар өчен сыену урыны булырга мөмкин. Печән чабу җәрәхәтләрне булдырмаска ярдәм итә һәм яшел зоналардан уңайлы файдалануны тәэмин итә. Җил дә вакытында исеп, яңгыр да вакытында яугач, шүп үләннәре дә тиз үсә. Шуңа күрә аена 2-шәр, хәтта 3-шәр тапкыр чабарга туры килә диләр чабучылар. Эльмира Шәрифуллина, Рөстәм Әкбәров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Азнакай районы хуҗалыкларында тулы куәтенә төрле казыгы әзерләү бара. Район буенча алганда кышкылыкка 20 000 тоннадан артык печән, 112 000 тонна сенаж һәм 20 000 тонна күләмендә силос әзерләү бурычы тора.
Азык әзерләүдә Союз Агры, агрофирма Азнакай, Таллы бүләк, Тукай хуҗалыклары алдынгылар рәтендә бара. Районның авыл хуҗалыгы һәм азык-төлек идарәсе начальнигы Рамил Исламов билгеләп үткәнчә, районда 60 000 гектар мәйданда чәчү эшләре тәмамлану алдында. Карабуда чәчәсе калды хуҗалыкларда. Шулай ук Көңсеккәдә чәчүлекләрне тәрбияләү бара. Кыртышларга каршы, ширгә, шу бүләннәренә каршы. Шушы табигать погодалар әйбәт торган аркасында бөтенесе дә бүгенге көндә комплексно алып барыла. Һава торышы яхшы тора, шуңа күрә эшләр дә әйбәт бара диләр хуҗалык җитәкчеләре. Бүгенге көндә без синаж алабыз. Басуларда 5 комбайн эшли, 4 косилка, 4 волкообразователь. Бүгенге көндә без 5000 тонна синаж салдык. Көнгә 1500-2000 тонна белән барабыз. Үзебезнең таптауда 5 К700 көнлек объемны ябып барабыз. Безнең планыбыз бу сезонда 100 000 тонна терлек азык әзерләү. Шуның 50 000 тоннасы үләннәрдән, күп еллык һәм 1 еллык үләннәрдән җыеп алачакбыз. 50 000 тоннасы ул кукуруздан булачак. Егетләрнең кәефләре яхшы, техника эшләп тора, димәк, мул уңыш алырга өмет бар. Илмира Шәрифуллина, Рөстәм Акбаров, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясы. Әлмәттә янгын сөндірүчеләрнең 47-нче республика күләм ярышлары үтте. Анда Татарстанның төрле районнардан 7 команда һөнәри осталыкларын күрсәтте. Бу ярышлар хезмәт вазифаларын үтәгәндә һәлак булган коткаручыларның истәлегенә багышланган. Катнашучылар 5 этапны узарга тиеш булды. 1 теория һәм 4 практик этап. Иң кызыклысы биеклек этабы. Анда командалар 4 катлы манарада янгынны сөндерергә, зыян күрүчене коткарырга һәм газ баллонын чыгарырга тиеш булды. Ярышларда Әлмәттән 3 команда катнашты. 15-нче, 65-нче һәм 77-нче янгын сөндерү частьләре вәкилләре. Нәтиҗәдә безнекеләр сынатмады. Әлмәтнең 77-нче янгын сөндерү командасы җиңүче булды. 2нче урынны Казанның 7-нче, 3нче урынны Ярчалының 54-нче бүлеге алды. Җиңүчеләр Идел буе федераль округ ярышларында Татарстанны тәкъдим итәчәк. Сынауларга бәя биреп, Татарстанның гадәттән тыш хәлләр министры урынбасары Марат Гомәров бу ярышлар һөнәри осталыкны күтәрү өчен зур мөмкинлек. Газ янгын сөндерүчеләр көн саен үзләренә һәм гражданнарның тормышларына куркыныч тудырган хәлләр белән көрәшә дип белдерде. Татарстан Республикасы журналистлар берлегенең Әлмәт бүлеге әгъзалары узган елдагы эшчәнлеккә нәтиҗә ясады. Әлмәт музыка клиентында узган җыелышның көн тәртибендә башкарылган эшләр турында хисап, чираттан тыш съезд эше турында мәгълүмат бирү, президиум рәисен сайлау булды. Бүген Әлмәт журналистлар берлегендә 83 кеше теркәлгән, араларында телевидение һәм газета журналистлары һәм мөхәррирләре, техник хезмәткәрләр, видеооператорлар. Әлмәт бүлеге үз эшчәнлеген журналистларның хокукларын һәм мәнфәгатьләрен яклауга, һөнәри осталыгын арттыруга һәм төбәктәге медиа тирәлекне үстерүгә юл тота. Бу хакта хисап чыгышында берлек җитәкчесе Наилә Әл-Әюби ассызыклады. Одной из первоочередных задач должно быть именно повышение квалификации и обучение кадров, независимо в какой бы редакции не работали журналисты. То есть это обучение не только профессиональным навыкам, но и обучение, как сегодня говорят, soft skills, да? То есть мягкие навыки. Это вопрос коммуникации и прочее, прочее. Татарстан Республикасы журналистлар съездының чираттан тыш утырышы турында Әнҗә Хәсән шуны сөйләде. Казанда узган 22нче курултайда Союзның алга таба үсешенә кагылышлы төп мәсьәләләр карала. Анда кадрлар җитмәү, медиа тармагының проблемалары һәм перспективалары турында фикер алышалар. Журналист республиканың көньяк-көнчыгышында музей хәрәкәтен оештыручы Татнефть компаниясе мактаулы нефтчесе Луиза Подячева исә тантаналы шартларда үзенең «Пазовое сердце» дигән китабын тәкъдим итте. Моннан тыш көн тәртибендә оешма рәисе һәм яңа президиум составын сайлау булды. Рәдифә Нигъматова, Светлана Антонова, Сафин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе.
Бөгелмәнең үзәк китапханәсендә Бөек Екатерина указы буенча дип исемләнгән беренче туган якны өйрәнү уенын тәкъдим иттеләр. Уен президентның мәдәни инициативалары фонды конкурсында җиңүче Самара губернасының Бөгелмә өязе проектын гамәлгә ашыру кысаларында эшләнгән һәм чыгарылган. Бу турыда тулырак Ойгел Шәрәфиева сөйләр. Башта шәһәр һәм район китапханәләр хезмәткәрләре семинары, аннары президентның мәдәни инициативалар фонды конкурсы гранты ярдәмендә Бөек Екатерина указы буенча дип исемләнгән туган якны өйрәнү уенын тәкъдим итү. Проект авторлары Әминә Богданова һәм Ленар Захидуллин. Игра по принципу. Уен тартмаларда уенчыларны башта Екатерина II статуэткасы һәм указ каршы ала. Аннары уенчылар уен кыры буйлап хәрәкәт итәләр. Бу безнең Бөгелмә картасы. Бала бер ячейкага эләккәч, бу җирлекнең тарихын карточкалар буенча өйрәнә. Үзебездә кызыклы фактлар белдек. Мәсәлән, Яновка авылы чынлыкта Полинаровка дип аталган. Хәзер архивлардан Полинаровка тарихын эзләячәкбез. Краевед уены өстәл уеннарын һәм Бөгелмә җирлеге тарихын яратучыларга ошаячак. Анда Екатерина II указы гамәлдә булган барлык торак пунктларда бар. Идея возникла. Идея балалар үз авыллары турында белсен өчен дип килеп туды. Бу эш барыннан да элек команда белән эш ителә. Бу муниципалитет, китапханәләр. Әгәр без Бөгелмәгә туристлар килүен телибез икән, ул чагында безнең районда шушы күперләрне ныгытырга кирәк дип уйлыйм. Уенны шәһәр һәм район китапханәләрендә таратачаклар. Шул рәвешле җирле тарихны өлкәннәр дә балалар да өйрәнә алачак. Екатерина указы буенча дигән уен безнең балаларга, Карабаш бистәсендәге балаларга бик кызык булыр дип уйлыйм. Чөнки безнең тарих Екатерина белән дә бергә ничектер менә аралашкан. Бездә дә аның юлы бар иде, Екатерина юлы дияләр иде. Без бәләкәй чакта ул урамнарда уйный идек, бик матур җирләр иде. Кызык булыр дип уйлыйм, без катнашабыз. Киләчәктә уен ирекле сатуда да барлыкка килергә мөмкин. Моның өстендә проект авторлары эшли. Айгөл Шәрәфиева, Ямьяхин, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әдәби атнакеш җәйге сезонын ачык дип игълан итә. Моңарчы калабызның Библиянев территориясендә узган шагыйрьләр һәм язучылар белән очрашулар парк сәхнәсенә ачык һавага күчерелде. Әдәби атнакеш проектының оештыручылары Татнефть хәйрия фондының Рухият программасы һәм Татарстан язучылар берлегенең Әлмәт бүлеге. Проектның беренче катнашучылары кайчандыр Татнефть компаниясенең Сәҗидә Сөләйманова исемендәге стипендиатлары булып, бүген исемнәре билгеле язучылар һәм шагыйрьләр булып шәхесләр. Шулай итеп, оештыручылар алар белән очрашуга килгән яшьләр арасыннан булачак әдәбият сөючеләрне генә түгел, каләм тибрәтергә сәләтлеләрне дә табарга уйлый. Әдәби атнакеш ул бүген яшәп иҗат итүче авторлар белән танышуына түгел, аларның китапларын кулга төшерү мөмкинлеге дә. Бу елдан әдәби атнакеш бүген беренче тапкыр парк сәхнәсенә чыкты һәм күрәсез, ул халык арасында зур кызыксыну уятты. Бүген биредә әдәбиятны, сәнгатьне сөюче тамашачыларны күрүебезгә без бик шат. Әлмәт әдәби кадрларга бер кайчанда кытлык кичермәде ди. Төбәгебез язучылар бүлеге рәисе Равил Сабыр. Шуңадырма китап укучылар арасында да мондый кичәгә ихтыяҗ бар. Biz гадәттә чакыра идек Казаннан Сәҗидә Сөләйманова стипендиаты булып, хәзер күренекле, билгеле булып үсеп җиткән танылган шагыйрьләрне. Казаннан, Чаллыдан, Рүзәл Мөхәммәтшин, Тания Нәгыйм, Лилия Гыйбадуллина, Эльвира Хадиевалар килде бит инде сез беләсез. Без бүген үзебезнең Әлмәттә яшәп иҗат итүче шагыйрьләр белән кичә уздырабыз. Алар безнең шагыйрьләр генә түгел, алар прозаиклар да, алар драматурглар да, алар балалар язучылары да, алар үзләре җырлыйлар да. Шуңа күрә безгә читтән хәтта кешеләр чакырырга да кирәк булмады. Монда шигъри кичә генә түгел, концерт та булачак. Сәхнәдә Әлмәт татар дәүләт театры артисты Резидә Хәйретдинова. Язучылар берлегендә ул яңа мичтән чыккан коймак. Бу шәхесләр арасында аны шагыйрәнә таланты алып килде. Мондый проектлар кирәк. Мин әлбәттә оештыручыларга бу фикерне, идея иң мөһиме бит оештырудан бигрәк идея авторы бар. Бу идеяның башында тудырган кешегә Алланың изге рәхмәтләре яусын. Һәм беләсезме, әлбәттә мондый кичәләр, очрашулар кирәк. Без бит инде менә зарланырга яратабыз. Китап укымыйлар, язмыйлар, татар телен белмиләр дип. Без үзебез аның өчен нәрсә эшлибез соң? Укысыннар өчен мәсәлән. Бу әлбәттә беренче генә адымнарыдыр дип уйлыйм.
Әле безнең авторлар белән бүгенге очракта инде Әлмәт авторлары белән таныштыруның беренче генә очрагы, беренче генә адымнары. Киләчәктә ул масштаблы булыр, зур булыр һәм китап укучылар артыр дип уйлыйм, өметләнәм, ышанам. Монда очрашулар язучыларның үзләре өчен дә илһам чыганагыдай. Сачида Сөләйманова, Шамил Бекчурин, Габдрахим Утузимани һәм Рафаэль Төхфәтуллин исемендәге премияләр лауреаты язучы Рәмзия Габделхакова. Бу шул кадәр кирәк. Чөнки безнең иҗат бит ташып тора, әйме? Аны кешеләргә җиткерәсе килә. Кешеләр белән, укучылар белән очрашасы килә. Бүген безнең өчен бәйрәм. Без үзебезнең укучыларыбыз белән күзгә-күз очрашабыз, Рәдифә. Менә шунысы минем бүген күңелемдә кояш. Әдәбият Мәкиш проекты ул әле яңа исемнәр ачу мөмкинлеге дә. Мисал өчен, ел башында аның кысаларында каләм тибрәтүчеләр драма әсәре тудыру буенча остаханәдә катнаша алды. Рәдифә Нугманова, Алия Моратова, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. Хөрмәтле тамашачыларыбыз, яңалыклар чыгарылышының тур трансляциясын сез ВКонтакте социаль челтәренә киреп, Луч Әлмәт төркемендә сәгать кичке 7-дә карый аласыз. Безнең иң кызыклы сюжетларыбыз да рәсми аккаунтларыбызда урнаштырыла. Моннан тыш сез үзегез дә яңалыклар, актуаль вакыйгалар һәм проблемалар белән уртаклаша аласыз. Моның өчен экраннарыгыздагы сылтама буенча күчәргә мөмкин. Төбәгебез өчен сыйфатлы һәм мөһим яңалыкларны бергә булдырыйк. Бүгенге шулар иде. Милли Сәнгалиева һәм монтаж операторы Динара Гайнетдинова сезнең белән сау булышабыз. Исән сау булыгыз.